Яхшы мөгаллим булу өчен фәнеңне һәм синең фәнеңне аңларга теләүчеләрне яратырга кирәк, дип язып калдырган рус тарихчысы Василий Ключевский. Бүген без укытучылар турында сөйләүбезне дәвам итәрбез. Алар мәктәптә генә түгел, тормышта безгә ярдәм итүче остазлар да булырга мөмкин бит. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Президентның эчке серләре Рөстәм Миңнеханов мөгаллимнәрне ничек кытлаган һәм аларга нинди серен шишкән? Мине дә өйрәтсеннәр. Татарстанда һөнәри техник белем бирүнең 80 еллыгын ничек бәйрәм иттеләр? Укытучылар көненә багышланган флешмоб мөгаллимнәр интернет йолдызларына ничек әверелә? Атна бик күңелле бәйрәмчә башланып китте һәм вакыйгаларга да бик бай булды. Атна башында Татарстан мөгаллимнәре илдәге хезмәттәшләре кебек үк һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Педагогларны, укучылары, аларның ата-аналары котлады. Укытучыларны аеруча да республиканың беренче затлары хөрмәтләде. Алар барлык эш көнен диярлек педагоглар белән аралашуга багышлады. Татарстан президенты һәм республиканың дәүләт киңәшчесе адымнар дип аталган Казандагы беренче полилингваль белем бирү комплексында булдылар. Алар яңа мәктәпне карап кына калмыйча, белем бирү комплексының мөгаллимнәре һәм мәгариф тармагы ветераннары белән дә очрашты. Соңрак шул көнне укытучыларны данлау тантанасы узды. Чара ничек узды һәм ике президент мөгаллимнәргә нинди серләрен ачкан? Булар хакында хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова. Укытучылар көнен республикада зурлап үткәрделәр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бәйрәм көнендә адымнар белем һәм татулыкка юл полилингваль комплексында булдылар. Биредә хезмәт куючы мөгаллимнәр белән аралаштылар. Авыр һәм җаваплы эшләрендә уңышлар теләде. Президент үзе исә бер вакытта да укытучы яисә табиб булып эшли алмаячагы хакында да әйтеп үтте. Чөнки аның фикеренчә, әлеге һөнәрләр бик күп җаваплылык һәм тырышлык таләп итә. Үзегез әзерләйсезме, әллә нидән? Рөстәм Миңнеханов барлык уку бүлмәләрен карап чыкты һәм Минтимер Шәймиев белән комплекс турында үзара фикердә алыштылар. Димәк, 4 елдан соң адымнар полилингваль комплекслар шелтәрен 6-га кадәр киңәйтү планлаштырыла. Аларның икесе Казанда, берсе Алабугада, Яршаллыда, Әлмәттә һәм Түбән Камада булачак. Шуны да онытмыйк, әлеге комплекс Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев инициативасы белән оештырылды. Укытучы күпме нәни күзләр карашларын аңа төбәгән. Бүген Казан шәһәрендә гаҗәеп матур чара. Укытучыларның профессиональ бәйрәмнәре көнне аларның иңнәрен бүләкләячәкләр. Авыр һәм җаваплы хезмәтеңне күрә белү чыннан да зур уңыш. Шулай ук бәйрәм көне уңаеннан Рөстәм Миңнеханов һәм Минтимер Шәймиев Татарстанның иң яхшы мөгаллимнәрен тәбрикләү чарасында катнашты. Укытучылар өчен оештырылган бәйрәм концертында эстраданың танылган җырчылары, биючеләре сәхнәне дер селкетте. Бәйрәм көнендә иң матур вакыйга һәр укытучының хезмәтен бәяләү, лаеклы җиңүчеләрне игълан итү. Республиканың иң мәртәбәле мөгаллимнәре бер сәхнәдә. Шатлыклы да, дулкынландыргыч та бу мизгелләр һәркем өчен кадерле. 2019-2020 елларда грант тоткан педагогларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле укытучыларыбыз. Добрый день, уважаемые наши учителя. Сезне шын күңелдән халыкара укытучылар көне белән тәбрик итәм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, уңышлар телим. Тырышып эшләгән хезмәткәрләрне бүләкләү дә нинди күңелле. Укытучы һәркемнең тормышында иң мөһим кеше. Укытучы ул икенче әни. Укытучы ул әһәмиятле һөнәр, җаваплы миссия һәм әлбәттә сәләт. Хезмәтегез иң яхшы кешелек сыйфатларына ия булуны, балаларга шиксез мәхәббәт таләп итә. Татарстан Республикасында барлыгы 75 меңгә якын педагогик хезмәткәр эшли. Аларның 34 меңнән артыгы мәктәпләрдә, 21 меңгә якыны балалар бакчаларында, 8 мең укытучы өстәмә белем бирү учреждениеләрендә, 4 меңнән артыгы көллият һәм техникумларда, 6 меңгә якын педагог югары уку йортларында хезмәт куя. Бүген республикабыздагы яшәүче, эшләүче, хезмәт итүче, тәрбия бирүче һәм үзләренең күңелләрен салып, үз эшләрен матур итеп башкаручы укытучыларыбызны котларга
Hakimiyet yetekçileri, ondan bütün cemaatçilik kelgan ham biz sizning barınızı da bayram bilan tebrik ederiz. 2019-2020 елларда масштаблы һәм әһәмиятле күп кенә грантлар гамәлгә ашырылды. Мин әйтер идем, бу хезмәтне күрү, хезмәтне бәяләү билгеле алдагы проектларга билгеле бер старт булып тора. Чөнки һәрбер хезмәт вакытында күренеп, билгеләнеп үтелсә, бу билгеле зур дәрәҗә укытучы өчен. Безнең яңа укытучы, безнең иң яхшы методист, иң яхшы мәктәп директоры, оста мөгаллим, мәгариф милли проектының киләчәк укытучысы һәм башка федераль проекты җиңүчеләре бүләкләнде. 30 елдан артык мин мәгариф өлкәсендә эшлим. Менә үземә дә лаеклы исем бирделәр, бу исем белән горурланам. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин тарафыннан тәкъдим ителгән Земский учитель федераль программасы гамәлгә ашырылды. Авыл җирлегеннән кирәкле вазыйфаларга 13 педагог җәлеп ителде. Алар барысы да 1 миллион сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган бүләк алачак. Һәрбер грант ул җиңелдән генә бирелми. Аның өчен 5 ел дәвамында гомер дәвамында укучылар белән төрле бәйге, конференцияләрдә катнашырга, олимпиадаларда җиңүләр яуларга, һөнәри бәйгеләрдә җиңүләр яуларга туры килде. Киләчәктә мондый грантлар тагын да күп булсын. Тырышып эшләгән хезмәтеңне бәяләүләре алга таба эшләр өчен дә зур стимул. Халыкара укытучылар көнендә һөнәри бергәлеккә Татарстанның яңа мәгариф һәм фән министрын тәкъдим итү символик мәгънәгә ия. Министр вазифаларын хәзер Илсур Һадиуллин башкарачак. Коллективка аны Татарстанның премьер-министры Алексей Песошин тәкъдим итте. Ведомствоның яңа җитәкчесенә ул уңышлы гына хезмәт итәргә теләде. Моннан тыш ул министрлык тарафыннан сайланган курс буенча эш алга таба да дәвам итәр дип ышанычын белдерде. Искәртеп үтик, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының элеккеге җитәкчесе Рафис Бурханов яңа эшкә күчте. Ул Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясын җитәкләячәк. Татарстанда һөнәри техник белем бирү системасының 80 еллыгын билгеләп үттеләр. Тантаналы чара Казан педагогика көллиятендә узды. Бәйрәмгә мәгариф тармагы ветераннары, көллият һәм техникум җитәкчеләре, педагогик хезмәткәрләр һәм студентлар чакырылган иде. Россия мәгърифәт министры да үз видео котлавын әзерләгән иде. 1940 елның 2 октябрендә СССР дәүләт хезмәт резервлары турындагы карар кабул ителә. Аның кысаларында 3 көллият төре билгеләнә: һөнәрчелек, тимер юл һәм фабрика-завод өйрәнчеклеге мәктәпләре оеша. Нәкъ менә бу көнне һөнәри техник белем бирү системасының туган көне дип санарга мөмкин. Хәзер Татарстанда 100гә якын һөнәри белем бирү оешмалары эшләп килә. Аларда 72 меңгә якын студент укый. Һөнәри техник белем бирү өлкәсе нәрсә белән горурлана ала? Хәбәрчебез Надия Кадимова сюжетында. 2 октябрь Казан педагогия көллияте ишекләрен киң ачып зур бәйрәм үткәрде. Һөнәри техник белем бирә башлауга 80 ел. Давайте вспомним, как все начиналось. Бу дата юкка гына сайланмаган билгеле. 1940 елның 2 октябрендә СССРның Югары Совет Президиумы тарафыннан о государственных трудовых резервах СССР дигән указ чыга. Әлбәттә, илебездә һөнәри техник белем бирү күпкә иртәрәк башлана. Ләкин нәкъ шушы указдан соң дәүләт укуга чыккан барлык финанс мәсьәләләрен үз өстенә ала башлый. Чараны туры эфир ярдәмендә Татарстанның барлык һөнәри техник белем бирү йортлары, эшчеләре һәм укытучылары күзәтә алды. Заманча ремонтланган Казан педагогия көллиятенең 4нче катында урнашкан Алгарыш һөнәри әзерлек үзәгендә Татарстанның төрле төбәкләреннән якынча 140 белгеч җыелды. Алар арасында урта белем бирү йортлары директорлары, педагоглар һәм ветераннар. Катнашучыларга Россиянең мәгариф министры Сергей Кравцов видеоязма аша котлау сүзләрен тапшырды. Бүгенге көндә республика буенча 200дән артык урта белем бирү программалары тормышка ашырыла. Татарстанда 99 һөнәри белем бирү оешмаларында 72 мең студент белем ала. Урта белем бирү системасына шундый зур игътибар бирү аңлашыла да, чөнки эшче куллар икътисадыбызны яхшыртуга зур өлеш кертәләр. Педагогларны котларга килгән Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да урта белем бирү йортларының мөһим роль уйнавына сызыклады.
Шуңа күрә менә бүгенге бәйрәмдә без барысында искә алырга тиешбез, рәхмәт әйтергә тиешбез һәм рәхмәт белән беррәттән хәзерге заманда менә шушы эшче кадрларның тагын да кирәк булуын, аларның җитмәвен ассызыклап әйтеп үтсәк, безнең алда зур бурычлар тора. Берничә чыгыш укытучы династияларына багышланган иде. Күңелен биреп, вакытын, көчен кызганмый эшләгән педагогларга сокланырлык. Мәсәлән, Гатиннар инженер-педагогик династиясына 104 ел дан казанган гаилә. Мин үзем шушы колледжның территориясында туган кеше, шунда үскән кеше. Шуннан соң мәктәп битергәннән соң 2 ел шунда укыган кеше. Һәм 2 ел армиядә йөреп кайтканнан соң, менә 84нче елны минем инде артык семьядагы бөтен кеше дә шушында эшләгәннән соң артык сайлау бәлки уе да булмагандыр. Мин шунда эшли башладым. Һәм бүгенге көнгә кадәр шушы колледжда хәзерге эшне дәвам итәм. Җитәкчеләр һәм педагоглар уйлавынча, киләчәк урта белем бирү йортларын тәмамлаган студентлар кулында. Чөнки үсеш өчен барлык мөмкинлекләр дә булдырылган. Минемчә, һөнәри техник белем бирүне перспективалы, прогрессив һәм якты киләчәк көтә. Именно вот этот уровень среднего профессионального образования. Нәкъ менә шул дәрәҗәдә һөнәри белем бирү системасы һөнәр бирә. Бу чыгарылыш сыйныф укучысына хезмәт базарында конкурентлыкка сәләтле булырга мөмкинлек бирә. Тәрбия һәм белем бирү системасына зур өлеш керткән өчен бәйрәм кичәсе ахырында барлык катнашучыларга рәхмәт хатлары һәм ТАССРның 100 еллыгына багышланган истәлекле бүләкләр тапшырылды. Популяр социаль шелтер укытучылар көне уңаеннан флешмоб башлап җибәрде. Акцияның инициаторы Россия Мәгърифәт министрлыгы. Проектны интернет йолдызларына әвереләргә өлгергән укучылар да, укытучылар да бик теләп хуплады. Бөтен дөнья шелтере кулланучыларны агындагы атнада нәрсәләр белән сөендерде. Гадәттәгечә кызыклы яңалыклар турында традицион кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман сөйләп үтә. Сәлем дуслар, бұл қобаттан инде сіз яратып үлгерген сәхифә интернеттағы ең қызыклы яңалыклар хакында алдағы минутларда сөйләшербез. Бу атнада бит әле зур бәйрәм булды. Укытучылар көне хакында әйтми калмый мөмкин түгел. Без дә сезне кабаттан чын күңелдән котлыйбыз. Бу бәйрәмгә битараф калмаучылар үзләренең беренче укытучыларын искә ала, мәктәп еллары фотоларын социаль челтәрләргә куя. Шул уңайдан Россия Мәгърифәт министрлыгы TikTok битендә хәтта махсус акция игълан итте. Аның кагыйдәләре буенча укытучылар көне хэштагы белән махсус видео язма төшерергә кирәк була. Анда исә син үзеңнең укытучың турында сөйләргә тиешлең. Акциягә танылган йолдызлар һәм башка интернет вәкилләре дә кушыла. Нәтиҗәсе менә шундыйрак. Я от всей души хочу поздравить наших дорогих учителей с очень важным и действительно заслуженным праздником, с Днем Учителя. Акылны ничек үстерергә? Норвегиядә табигый һәм техник фәннәр университеты галимнәре бу өлкәдә кызыклы тикшерү үткәргән. Алар укучыларның һәм студентларның баш мие эшләвен кагазга ручка белән язганда һәм компьютер клавишларында текст җыйганны чагыштыра. Экспериментта катнашучыларның башларына махсус җайланма киертеп эш барышын күзәтәләр. Нәтиҗә шуны күрсәтә. Кул белән язганда баш мие активрак, күпкә югарырак эшли белгечләр. Димәк, бу бала өчен файдалы. Аның акыл ягы үсә һәм хәтер сәләте дә күпкә яхшыра икән. Димәк, киңәш бер күбрәк фот языгыз SMS-лар белән, әллә ни ерак китә алмассыз. Ши, пиши с буквой И. Гарри Поттерга һәйкәл ачканнар. Әйе, ул Лондон шәһәренең Лестер скверында урнашкан. Монда себеркедә шушы Гарри Поттерны күрергә була. Дөньядагы иң популяр китапларның берсе һәм әкияти персонажны нәкъ менә шушы формада сурәтләгән авторлар. Шулай ук биредәге паркта Мэри Поппинс, Паттингтон, Мистер Бин, Бэтмен, Бакс Муни куяны һәм башка танылган персонаж скульпторлары урнаштырылган. Менә бит Гарриның себеркедә очуы, димәк, иң хәтердә калган мизгелләрнең берсе була. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Бездә социаль шелтәрләр трендында. Безнең аккаунтларыбызга рәхим итегез. Сюжетлар турында фикерләрегезне язып калдырыгыз. Балаларны укыту кирәгеш, әмма шуны аңларга кирәк. Безгә дә балаларга карап, өйрәнергә, алардан сабак ала белергә кирәк. Дип әйтә торган булган язучы Максим Горький. Без мөгаллимнәребез хезмәттәшләреннән, остазларыннан, укучыларыннан үрнәк алып, укуларын, белем алуларын дәвам итә дип ышанып калабыз. Барлык эшләрегездә уңышлар телибез. Киләсе очрашуларга кадәр